Башкалабыздагы Зур Казан бөҗрасының яңа участогын август азагында файдалануга тапшырырга җыеналар. Иркен яңа магистраль яңа микрорайоннарына үзара тоташтыра. Магистраль һәм Девитаев урамнарына кадәр участокның озынлыгы 2 чакрым чамасы. Аннан шәһәр үзәгенә кермичә теләсә кайсы урынга барып була. Трасса кайсы яклары белән уңайлы, бу хакта киләсе репортажда. Әлегә юлчыларга бик җайсыз, тик бу вакытлыча. Зур Казан бөҗрасында эш бер генә минутка да тукталмый. Бу участок аның мөһим этапларының берсе. Мехчылар урамы участогында яңа трасса төзиләр, башта коммуникацияләр салына, юлга грунт салуга да керешкәннәр. Ул 4 полосалы була, автомобильләр юлы гына түгел, ә шәһәрнең барлык районнарын таштыру өчен зур перспектива ача. Мы получим транспортный коридор, который позволит от проспекта Победы за считанные минуты доезжать до центра, до речного порта. Без яңа транспорт коридорын ясыйбыз. Ул Җиңү проспектыннан Елга портына кадәр санаулы минут эчендә барып җитәргә мөмкинлек бирә. Трасса салынып беткәч, барысы да тәртипкә килер. Иделгә чыгу юлы да ачылыр. Участок төзелешендә эш темпы югары. Шуңа күрә яңа трассада хәрәкәтне тантаналы рәвештә 30 августта башлап җибәрергә җыеналар. Фәрис Мөхәммәтов, Фируза Насырова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.